Хуҗалыкның, җирлекнең социаль мәсьәләләренә килгән вакытта җитәкче анда ким күрекми алып бара бит инде, шуңа кайсы ягы яхшы, кайсы ягы начар. Тараулыкның инде кесәгә суга торган әйбер шул. Аны машина белән генә карап үтәрбез, маршрутларына кирәк. Без Народлы хуҗалыгының Чалманат бригадасында. Монда безнең бар инде 200, менә бу 200 башлык савым сыерлар торагы, аста 80 башлык савым сыерлар торагы, тагын бар инде бозау карый торган безнең бозаулар тораклары бар. Үгезләр монда безнең откормдагы үгезләрне карыйбыз. Һәм родильный бар инде монда. Безнең монда инде урнашкан безнең фураж склады һәм удобрениелар безнең. Нигә инде язгы чәчүгә безнең 200 тонна аммиачный селитры җитәрлек итеп алып куйдык инде һәм 100 тонна диаммофоска. Безнең чәчүгә удобрение алып куелган, алар монда барсы да. Син, по-моему, иң күп бер гектарга действующий да синдә бугай. Әйе. Монда җирлекләр безнең комсол җирлекләр, җирлекләр безнең аш инде. Башка җирдә караганда безгә 2 тапкыр күбрәк көтмәсәк, безгә уңыш алып булмый инде. Менә соң. Бу ферма күпме сөт бирә? Безнең бөтенесе 6460 литр сөт көнлек бирәбез. Шуның 1/3 монда инде. Конкрет ничә кило монда? Шәбез күпме бирә, бу күпме бирә и Гәрәй күпме бирә? Шәбез бирә безнең 2800, Гәрәй бирә 1200, калганы монда. 200, 2800. 2 тонна что ли монда синең дип. Әйе. Шама килеп чыга. Бу фермага сөтегез әзерләпсеңме? Мин шуңа әйтәм, бу бит теге торакта өстәмә торак барлыкка килгән инде. Моннан Ну, аның монда чыкмый киттеләр аннан. Ә син моңа дополнительный сана куймадыңмы? Юк, юк. Яртылаш кына инде, 100% кермәде. Теге торакны безнең тутырып бетерәсе бар инде. Син инде моны шартрак бу бит. Далага була. Алсын. Бу салкында Монда сала. Туңыштырды инде, менә салкыннарда. Алар яталар, әкренләп. Металлдан эшләнгән җайланмалар конструкцияләр череп баралар. Бу күренә башлады, особенно угловой редукторларда, циннарда, һәм электр бөтен челтәрдә инде электрда. Шуңа күрә безнең терлекне чыгармаган очракта да җал иттереп алу һәм ремонтлатып алу кирәк. Монда уже замыкание, аеру, ут аеру, ТСН отказа итү, шундый очраклар күбәеп бетә. Шуңа ел саен торакны җал иттерергә кирәк була. Дезинфекция ясатырга обязательно. О, Наратлы хуҗалыгында, Кычкырып сөйлә. Наратлы хуҗалыгында 2020 елда 95774 центнер сенаж салынды. Азгана җуышрак булды, ансы нормага килмәде сухой ситуация. Калганнары нормага килә инде. Калган показательләре һәм нидә Наратлы хуҗалыгында силос салынды. 20 елда алтмыш алты мең ноль бер йөз центнер. Булар тоже нормага килә барысы да. Крахмал күрсәткече дә бик югары. Качественный силос салынды инде. И азыкның туралышына килгәндә безнең белән дә аз гына нормага туры килмәй беренче сите. Моны аз гына туратып бетерергә кирәк и фураж составын арттырырга кирәк инде. Азрак монда. Ситләрдә и плотный рубцовый мат юк, потому что азык юеш. Моны аз гына корытырга кирәк. Печән яки салам өстерергә кирәк туралган. Ә инде рационга килгәндә, монда сенаж, силос бирелә, сенаж однолетка нужно. Бу салам сыерына бик не рекомендуется бирергә инде однолетка сенажын. Люцерна сенажы әйбәтрәк була. Реальный баш сыер башларына әйткәч күпме чыга чынлап буларның? 15 чыга аламы? 15 әйе чыга, үзләренең рационнары белән. Но влажностьларын көйләп бетерергә кирәк. Печән, салам өстерергә кирәк барыбер дә. Ә синең болар өчен Алмаз кем җавап бирәсең? Рационнарны кем төзи синең? Кем? Ну, безнең әле зоотехник бит инде килгәннән 3 ел буе зоотехник булмады, менә алганга где-то бер генә атна. Игенчелек белән бәйләнгән, конечно, но 1581 Барыев терлекчелеге исәбен алып барды агайлы хуҗалык. Мин шулай димәм. Алмаз, Терлекчелеккә кермәйсең син. Белмәйсең син саннарыңны. Әгәр дә син утырмасаң, менә шул рационга кереп, үзең исәпләп, юк, булмаячак. Показательләр начар әйтмим, менә. Ну, настораживает, настораживает. Бүген синең показательләрең уже настораживает. Мин шуңа әйтәм, менә сорыйм, сорыйм. Син мине стратегияне белмәйсең үзеңдә. Ну, ладно, алгансың бит врач, техникалар әйбәт. Ну, синең җитәкчелектә алар сиңа ярдәмчең булырга тиеш. Җитәкчеләр бит бүген кемдә сөт бар, алар үзләре утыра инде, капиталны утыра алалар, һәрбер детальне алар, син аларда белсәң, син һәрбер санны белергә тиеш. Нәрсә инде бу хуҗалык, ай, бу фирма өчен 2000, бу синең ведущий фирма бит, бу фирма ведущий синең. Шәбездә түгел, Гәрәйдә түгел. Ну, монда синең 200 савым сыеры дисең син, әйме? 200 савым сыеры, ну, 3 тонна, 3,5 тонна да савырга тиеш инде син моңа, бу фирма. Вот сиңа кара акыл белән әйтелгән. Синең төшемалларың кайда соң? Таналар Шәбездә, әйме? Шәбездә, но нигә ул сөткә, ул былтыргы белән быелгы плюс-минус әйткәндә, Ингелмабыш теге биодобавкалар, ниләр, бәяләре артты менә. Менә монда да Патока бүгенге көндә былтыр 5 сум торган патока быел 16 сум тора. Монда да бар синең уже ни. Ашатуда да уже рационда да бар синең ниләрең, изъяннарың. Менә аларны киләгез сез боларны. Рационны киләсәңләр, син монда күпмеләр плюс бирә аласың. Сухое вещество җитми безнең монда, 45% кирәк сөт. Фураж составы артты, и патока өстәлде, чөнки сахар күрсәткече түбән, глюкозаны арттырырга кирәк патока белән. Фантазияне артты инде.